Абдулла Тукай исемендәге Мсимурта мәктәбендә кунаклар мәктәп музее татар теле кабинеты белән таныштылар. Мәктәптә кызларны һәм малайларны аерым укыту буенча булган үзгәлекләр белән кызыксындылар, сорауларын бирделәр. Кунакларыбыз өчен алдагы тукталыш Тукай скверында булды. Биредә Рушад Җәүдәтуллы кунакларны Тукай премиясына ия булган якташ язучылар белән таныштырды. Скверда һәр даим чаралар һәм очрашулар узуын билгеләп үтте. Сугышчан һәм хезмәттән мемориаль комплексында кунаклар комплексын төзелү тарихын тыңладылар. Бүген комплекста урын алган стеллалар белән таныштылар. Монда инде күренеп тора, ясы бакчадан һәм мәктәптән үк менә шушындый ихлас тәрбия бара балалар белән. Шуңа күрә дәдер, телебез, татар телебездә матур итеп сөйләшәләр барысы да, һәм инде тәрбия бик югары дәрәҗәдә бирелгән. Миләшкәй һәм Кояшкай балалар бакчаларында кунакларыбыз милли тәрбия һәм белем бирүнең алып барылышы белән таныштылар. Балаларның чыгышларына сокландылар. Республикабызның иң саф, иң матур, туган телебездә сөйләшүче, иң бай гореф-гадәтләрне саклаучы бер районы булып тора. Сездән чыккан әдипләрне бик яратабыз, аларны укыйбыз. Инде менә үзебез якыннан килеп, сезнең җирле халык белән таныштык. Мен мөслим халкы ачык, гади, киң күңелле һәм гаҗәеп матур гореф-гадәтләребезне саклап яшәүче, менә чын милләтебезгә тугры халык яши дигән фикер калды бездә. Мөслим гимназиясында кунакларыбыз өчен хатын-кыз җир йөзендә яшәүче матурлык алиһәсе исемле очрашу чарасы үткәрелде. Гимназия фойесында алар мәгариф ветераны Роза Низамованың кул эшләреннән торган шәхси күргәзмәсе белән таныштылар. Аның укучыларының чыгышын карадылар. Түгәрәк өстәл артында узган очрашуда шагыйрә Лилия Садриева, мәгариф ветераннары Роза Низамова һәм Гөлфия Мөхәммәдгәрәеваның чыгышларын тыңлап сокландылар. Һәрбер көннән кызы таба беләм. Яшәмимен вакыт үтсенгә. Белем, бәхетлемен, бәхетемне, Ходаем, бер күпсетме, Ходаем, бер күпсетме. Şimdi işitip şol jırdağına işitip bilədirdim, mənə müslimlik körü bəxetine erişdik. Hem min hislerden, tüslerden oynayi almış yerim. Şol kadar mənə müslimlik birinciden şu kadar zavuklu işler yaşayken, bütün jir zavuk bilen remontlanan, işlenen, o bakşalar, yurtlar, mektepler, hem meni sıklandırdığı kişinin, müslimin kişileri. Umuman кунакларның һәрберсе мөслимбезгә, аның халкына соклануын белдерде. Җирлегебездә башкарылган матур эшләрнең халык өчен башкарылуын, аларның шушы матурлыкта шатланып яшәүләрен билгеләп үтте. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.